Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ субханаху ва тааля һәммәбезгә дә ике дөнья рәхмәтен, ике дөнья нигъмәт хәсәнәтен насыйп итеп, бу дөньяда хакыйкый Аллаһ Тәгаләнең коллары булырга насыйп итсен. Һәрберебезгә дә бу дөньядан иман белән китеп, киләчәктә Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәтенә, рәхим шәфкатенә ия булып, җәннәтел әгъләдә утырырга насыйп итсен. Рамазан килә. Рамазан ае керә. Әлхәмдүлилләһ, шушы көнгә кадәр яшәп җиткердек. Пәйгамбәребез саллаллаһу әгәр дә шушы Рамазанга кадәр яшәп җиткерсәгез, Аллаһ Тәгаләнең әмер боерыгын үткә үтәгез дигән сүзләре белән Коръән аятен китерә, ягъни Я әйюһәлләзина аману, әй иман китергән бәндәләр, әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә иман китергән икәнсез, хакыйкый Аллаһ Тәгаләнең колы булырга ашкынасыз икән, шуны белегез, кутиба галәйкумус сиям, сезгә фарыз булынды, сезгә ураза фарыз булынды, ураза тотыгыз, ашкыныгыз, Аллаһ Тәгаләгә бер кол, хакыйкый кол булырга ашыгыгыз, ашкыныгыз, бөтен ихлас күңелләрегез белән олы шушы бер гыйбадәтне үтәргә тырышыгыз, ди. Әйәмем мәгъдүдәт. Элеккеге кавемнәргә кебек үк, сезгә дә шулай ук билгеле булган көннәр белән билгеле булды. Ягъни элеккеге кавемнәргә билгеләнгән кебек, ләкин алардан бераз аермалы буларак, сезгә билгеләнгән көннәр белән әйям мәгъдүдәт, ягъни тиз үтеп китә торган санаулы көннәр белән билгеләнде, фарыз булды. Аның сәбәпләре дә бар, ягъни шартлары да бар һәм билгеләре дә бар бу Рамазан аеның. Сәбәпләре, әлбәттә, иң беренче мөселман булу. Мөселман кешеләргә мөрәҗәгать ителә. Шулай ук инде балигъ булу, үз акылыңда булу. Бу сәбәбе, ваҗиб булган сәбәпләре. Ягъни кайбер кешеләр мин нишләп шушыны үтәргә тиеш, яки анда интернетта күрәбез, берәр төрле Рамазанга кагылышлы берәр мәсьәләне язып чыгалар да, диндә булмаган, мөселманлыкта җырак булган, гомердә ишетмәгән кешеләр, гомумән исламнан җырак булган кешеләр кирәкмәгән сүзләр сөйләп, исламга төрле-төрле яла яга башлыйлар. Нинди ураза бу, нишләп кешене рәнҗетәләр, нишләп шушылай арыталар. Ярый торган эш түгел бит бүген демократия заманы, моны үтәргә кирәк түгел дигән бер нәрсәләр белән чыгалар. Юк. Иң беренче сәбәбе мөселман булу. Аллаһ Тәгаләне танымаган кеше ничек ураза тотсын да, ничек ул мәсьәләдә сөйләргә җөрьәт итә ул? Иң беренче сәбәбе мөселман булу. Аллаһ Тәгаләне тану. Аллаһ Тәгаләне танымаган кеше ураза тотты ни, тотмады ни, аның буш гамәле. Икенчесе балигъ булган кеше өчен, үз акылында булган кеше өчен. Ягъни Аллаһ Субхану Тәгалә ла юкаллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа. Я сезгә сез күтәрә алмаслык дәрәҗәдәге эшне йөкләми Аллаһ Тәгалә сезгә ди. Шулай ук инде аның үзенә күрә шартлары да бар. Шушы таң башланмадан торып, кояш байганча кадәр ашаудан, эчүдән һәм ир-хатын мөнәсәбәтеннән тыелып тору, ягъни шәһвәттән тыелып тору ди. Шушы Дөрүрул мәсаил вә кәшкул дәлаил дигән китапта безнең элеккеге өстәлебездә тора торган, ягъни көндәлек дип әйтик инде, булып саналган китабыбызда шуны белгертә, шәһвәттән ди. Ике төрле шәһвәт бар адәм баласының. Ул да булса беренчесе корсак шәһвәте, ашау-эчү, икенчесе гаурәт шәһвәте. Ягъни ир-хатын мөнәсәбәтенә тартылу, шәһвәт килеп чыгу. Шушлардан тыелу. Шушлардан тыелу. Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә шушыны мөрәҗәгать итә. Кутиба галәйкум ас-сиям. Фарыз булды. Я әйюһәлләзина аману дип килә башта. Әй иман китергән бәндәләр. Шушы вакытны ай буенча уразаны тотып бетердегез исә, таң башланмаган, таң, таң беленмәдән алдан тотынып, кояш баеганча кадәр шушы шәһвәтегезне, ике шәһвәтегезне, корсак һәм гаурәт шәһвәтегездән тыелып тордыгыз исә, Алла Тәгалә ризалыгы өчен Алла Тәгалә сезгә бихисап, әйтеп бетергесез, үзе генә белә торган дәрәҗәдә әҗер-саваплар билгеләр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи бер әнә сөйләгән сүзләрендә инде җәннәт капка төбендә кыямәт көнендә бер грух басып торыр. Бер гөруһ кешеләр басып тора җәннәткә керергә дип. Җәннәтнең сакчылары хазин дип атала. Ягъни җәннәтнең сакчылары чыгырлар да сез кемнәр, нишләп монда килдегез? Без күрми дә калдык. Сезнең сират күперен кичкәнегезне дә күрмәдек, мизанны үткәнегезне дә күрмәдек, савапларыгыз үлчәнгән вакытыгызны да күрмәдек. Ничек монда килеп җиттегез? Кай арада шушында килеп бастыгыз дигәч, Аллаһ Субхану тәгалә безгә вәгъдә итте. Башка гамәлләр өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу менә әйтә бу бер хәдисендә китерә, башка гамәлләр өчен Аллаһ субхана тәгалә билгеләгән булса әҗер савабын, әмма Рамазандагы ураза әҗер савабын Аллаһ субхана тәгалә үзе генә белә һәм үзе тиешенчә, тиешле рәвештә әҗер савап белән саваплый һәм югары дәрәҗәгә күтәрә. Шуңа күрә безне Аллаһ субхана тәгалә башка беркемгә дә күрсәтмәстән, Башка беркемгә дә сиздермәстән, тиз арада безгә шушылай җәннәт капка төбенә килеп бастырды һәм безне җәннәтләр белән мөшәррәф кылды, ди. Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәрберебезгә дә шушы әҗер-савапларга ия булырга насыйп итсен. Шушында Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә Шушы Рамазан аеның әҗерләрен, Рамазан аеның хөрмәтен, Рамазан аеның рәхмәтләренә ирешеп, олы дәрәҗәләргә чыгарга насыйп итсен. Һәрберебезгә дә Рамазан аенда кереп, Рамазан уразасын ахырына кадәр тотып, ахырынача кадәр үтәп чыгарга насыйп итсен. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ.